Хайырлы кеш, эфирде яңалыклар, студияда мен Римма Абзалова бүгінгі шығарылышта. Шағирны хөрмәтләп, Мәлләтамак авылында Габдулла Тукай паркы ачылды. Сабанда сайра Шыршак районда язгы кыр эшләре старт алды. Россия йөрәге Мөслимдә бу атнада гаилә учагын тапшыру тантанасы үтте. Хәзерләргә һәм башка вакыйгалар хакында тулырак. Бүген татарның бөек шагыйре Габдулла Тукайның туган көне. Халкыбыз бу көнне туган тел көне шигырь бәйрәме буларак та белә. Бәйрәм уңаеннан бүген Мәлләтамакта Тукай паркы ачылды. Парк ачу тантанасында безнең коллегаларыбыз да катнашты. Бүйек шагыйребез Тукайга багышланган обелисклар, һәйкәлләр республика районнарында бар микән. Әмма мөселманнар бүген чын мәгънәсендә беренчеләр булдылар. Мәлләтамак авылының Тукай урамында бүйек шагыйребез исеме белән аталган парк ясалды. Анда шагыйребезнең бюсты да урнаштырылган. Әлеге тарихи тантананың бүйек шагыйребезнең туган көненә туры килүе үзе үк зур бер горурлык һәм шатлык хисләре уятты. Мөслимгә килеп кергәндә Мәлләтамакның мәчете күркәм, шушы татар дөньясына килеп керә торган капкабыз шикелле тора иде. Инде бүген Тукайның һәйкәлен ачу ул инде икеләтә зур куаныч дип әйтергә кирәк. Паркны эшләү һәм анда Тукайның бюстын урнаштыру фикерен Шаллы икмәге акционерлык җәмгыяте генераль директоры Рафаэль Юнусов тәкъдим иткән. Паркны ясау өчен барлык финанс чыгымнары белән дә үзе ярдәм итте. Ул үзе шушы авылда туып үскән. Хөрмәтле якташыбыз туган авылын һәрвакыт кайгыртып, ярдәм итеп яши. Тукайыбыз турына килсәк, бәлкем без аны моңа кадәр әле бәясендә белеп тормаганбыз дип аталышылай бит. Инде ул безнең өчен ул Пушкинда ул, Лермонтовта ул, Маяковскийда ул, Бауакта булырга мөмкин, Есени булырга да мөмкин. Шуңа күрә бүгенге көндә безнең аңа багышланган һәйкәлебез аның якты истәгенә шушындый безнең рәхмәтебез булсын. Тантаналы чарада шулай ук якташ язучыбыз Тукай премиясе иясе Фуат Садриев та чыгыш ясады. Бөек шагыйребезгә дә, игелекле якташыбызга да рәхмәт сүзләрен җиткерде. Ул безнең пәйгамбәргә тиң зур шәхесебез. Уйлап карыйк әле. Аның тормышы менә бер җыр кебек кенә үтеп китә. Бик кыска. Ләкин бу җыр шул кадәр фаҗигале, шул кадәр дә моңлы. Менә ул җырда безнең халык гомере буе, гасырлар буе интеккән, газапланган, зулым бөтенес чагыла. Чыгыш ясаучы балалар язучысы Мөҗәһит Әхмәтҗанов сүз әйтеп кенә калмады, Курайда тәфтиләү көендә уйнап бүләк итте. Чарада чыгыш ясаучылар бөек шагыйребезгә дә, иганәче Рафаэль Юнусовка да рәхмәт сүзләрен җиткерделәр. Чараны карарга килүчеләр дә шушындый гади бер авылда зур эш башкарылуына горурлануларын белдерделәр. Без бу паркны эшли башладык көз көне. Башта агачлар утырттык, хәзер менә язга чыккач, бер кат территориясын чистартып, менә эшләрен бетереп туктадык. Безнең авылда мондый парк ачылуга без бик куанабыз, бик шатланабыз. Тау башына урнашкан ул ерактан күренеп тора. Утырып ял итәргә скамейкалар да була. Рәхәтләнеп иҗат кичәләре үткәрергә була. Монда шатланып килдем. Шундый зур бәйрәмне Мәлләдә билгеләп үтүенә. Арча кайда да, Мәллә кайда ерак бит инде. Бит безнең телебез Тукай дип ачылган. Тукай рухы белән яшибез. Тукай ул безнең бабабыз да, укытучыбыз да, барсы да бар. Мин инде Габдулла Тукайның шигырьләрен аеруча яратам, чөнки аларда ниндидер аерым бер мәгънә бар. Һәм инде укучыларга ул шигырьләрне укырга тәкъдим итәм, чөнки алар аннан тәрбия алалар дип уйлыйм. Иң зур шәхестәр авыллардан чыга безнең һәр вакытта. Шуңа күрә бер авылны да мин кичкенә дип әйтә алмыйм, зур дип әйтә алмыйм. Мин үзем Сарыш авылыннан, Сабар районында зур мәдрәсә булган. Һәр авыл зур хөрмәткә лаек. Рафаэль Сулейман шикелле кеше тәрбияләгән икән бу авыл. Ул инде кичкенә авыл түгел. Бәйрәм чарасы район мәктәпләренең укучыларының чыгышлары белән үрелеп барды. Тантанада Тукайның җырларын да, шигырьләрен дә ишетергә, әкиятләрен дә күрергә мөмкин булды. Мәлләтамак авылы бүген Тукай рухы, Тукай сулышы белән яшәде кебек. Чараның ахырында авыл өстенә и туган тел җыры таралды. Фәридә Гайнтинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе.
аграрлар эшләре старты алда тормалау ашлама кертү белән бер рәттән язгы чәчү дә бара. 17 апрельдә Исламов крестьян фермер хуҗалыгы язгы чәчүгә кереште. Исламов хуҗалыгының сөренчә Киске Вәрәш, Вәрәш баш Ольга Мәтрәй, Мөслим, Иске Чакма һәм Олы Чакма авылларындагы җир биләмәләре 10 000 гектарны тәшкил итә. Хуҗалык эшне максималь тизлектә, минималь технологиялар кулланып башкара. Хуҗалыкта эш барышы турында Лилия Шәймиева репортажы. Бер атна элек басуларга ошлама кертүне төгәлләгәннәр. Басу кырларда механизаторларга тырышып эшләү өчен бөтен шартлар да тудырылган. Егетләр кайнар ризык белән туклана. Техника көйсезләнә башласа, сервис машинасы әзер. Басуларда бүген 9 чәчкеч, 4 каток, 4 кул тиешле. Көзге бодайны ошлама кертүне без 5 көн элек бетердек. Ансы 1850 гектар чамасы. Шулай ук безнең 4 катогыбыз эшли. Быел инде минималь технология белән күбрәк чәчәбез. Чөнки солярканың ашламаның бәясе бик кыйбат. Чәчүләребезне шул минималь технологиягә аныклап күчергә дибез инде. Механизаторларның күңелләре көр булуына да игътибар иттек. Ринас Файрушин чәчү компаниясында 10нчы ел катнаша. Менә әле хуҗалыкта мин 10нчы ел эшлим инде менә. Шулай ук чәчүләрдә постоянно катнашабыз. Чәчүгә, уборкага. Менә хәзерге вакытта семена ташыйм КАМАЗ белән. Җитешеп барам, Аллага шөкер. Бу оешмада эшләргә миңа бик танык ошый. Басу кырларда Агромастер компаниясында җитештерелгән техникада сынау уза. Механизатор Иске Карамал авылы егете Айдар Галиев универсал. Үзе иярләгән Т360 тракторын үзе җыеп чыккан. Агромастер компаниясында хезмәт куючы иң оста мастерларның берсе диләр аны. Үзебезнең хуҗалыкта җитештерелгән агрегаатлар белән тракторлар белән чәчәбез. Һәр 10 еллап инде чәчүдә катнашам. Хәзер урҗаңа трактор белән испытаниягә чыктык. Шуның белән хәзер икенче сезонын чәчәм. Механизаторлар чәчү урып җыю вакытларын көтеп ала. Хәерле еллар килеп һәр хуҗалыкка мул уңыш җыеп алырга язсын. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе. Мөслим политехника техникумы авыл хуҗалыгы белгечләрен әзерли. Бу атнада студентлар авыл хуҗалыгы формированиеларына экскурсияга йөрде. Бу егет кызларга һөнәри ориентлашу өчен мөһим. Экскурсияның бер өлешендә коллегаларыбыз студентлар белән очрашты. Укучылар Агромастер җитештерү компаниясе Август Мөслим туган як агрофирмаларның эшчәнлеге, биредәге хезмәт хаклары белән танышты. Үтән елларны без быел елдан үзгә буларак балаларны үзебезнең техникумда гына йөртә идек. Үзебезнең техникумны гына күрү инде ул техникумда бөтен әйберне күрсәтеп бетереп булмый. 9нчы класс укучылары алар күз алларына китермиләр, нәрсә ул авыл хуҗалыгы, нинди оборот монда, нинди көчле техникалар икән, менә шушларны карап кайткач аларның мировоззрениелары, уйлаулары, уй-фикерләре төптән үзгәрә. Компания һәм агрофирмалар тәкъдим итүче өстенлекләр укучыларда зур кызыксыну уятты, аеруча югары хезмәт хакы. Хәзер авыл хуҗалыгы предприятиеләре компьютерлаштырылган комбайн тракторлар белән тулылана. Мондый техника белән идарә итү, аларны көйләү һәм төзеклеген тәэмин итү өчен белемле яшьләр кирәк. Мондый яшьләрне әзерләүгә җирлектәге техникум зур өлеш кертә. Экскурсия безнең өчен, оешма өчен бик файдалы дип уйлыйм, потому что безнең инде киләчәк шушы балаларда специалистлар, эшчеләр кирәк була инде киләчәктә барыбер да оешма белән танышу бик кирәктер дип уйлыйм. Потому что алар күрсәтәбез, кызыксындыру чарасы була, балаларга интересно ул, менә яңа техникалар, яңа технологиялар эшләү бик файдалы дип уйлыйм мин. Аларга киләчәктә үзләренең тормыш юлын сойлар өчен инде кайда барырга, авыл хуҗалыгында, туган җирдә калырга, или инде шәһәргә китергә инде. Хуҗалык һәм оешмаларның ихтыяҗларын канәгатьләндерерлек белгечләр әзерләү, аларны җирлектә эшкә урнаштыру мөмкинлеген табу, экскурсиядә шушы хакта сөйләшү булды. Мондай экскурсияларның инде минем уйлавымча аның файдасы күптер дип уйлыйм, чөнки күп балачага кызыксынып карый, кызыксынып сорый, сорауларын бирә, объектта йөргәндә күбесе авыл хуҗалыгы турында белми дисәк тә була инде. Авыл баласымы уланда, шәһәр баласымы, ниме аңа карамастан Укучылар агрофирмаларның техник базалары белән дә танышты. Тракторчы машинист, эретеп ябештирүче авыл хуҗалыгын механикалаштыру өлкәсендәге һөнәрләргә ихтыяҗ һәрвакыт булачак. Техникум директоры Илнар Миргалимов әйтүенчә, студентларның эшкә урнашуларын алар исәпкә алып баралар. Чөнки техникумның максаты белем бирү генә түгел, элекке студентларны үз белгечлекләре буенча эшкә урнаштыруда. Бүген техникумны тәмамлаган егетләрнең күбесе Август Мөслим агрофирмасы Агромастер компаниясендә хезмәт куя. Лилия Шәймиева, Динар Нурутдинов, Мөслим телевидениесе.
Мәскәүдә ғаилә юлын ашу тантанасында Петр һәм Февронияның изге ватаны Муромнан ғаилә учагы уты китерелде. Аның берләше илнең төрле төбәкләренә тапшырылды. Әлеге символ Россия йөрәге бөтен Россия ғаилә учагы дип исемләнгән. Яшь ғаиләләр ғаилә учагының очкыннарын үз регионнарына алып кайтты. Бөтен Россия ғаилә учагы бүген республика районнары буйлап сәяхәт итә. 15 апрельдә ул Мөслимгә килде. Бу атнада ғаилә учагы Актанышлыларга тапшырылды. Теманы Фәрида Гайнетдинова дәвам итә. Бу көнне чарага Мөслим авылында яшәүче һәм үзләренең 45 еллык гаилә бәйрәмен билгеләп үтүче Рәмзия һәм Васил Гыйлаҗевлар чакырылган иде. Яңаусы авылында яшәүче, гаилә коруларына 35 ел тулу бәйрәмнәрен билгеләп үтүче, 3 кызга гомер бүләк иткән Ирина һәм Альберт Тимашевлар да сәхнәгә күтәрелделәр. Гаиләләрне матур бәйрәмнәре белән район җитәкчелеге, балалары котлады. Безнең гаиләгә дә исәнлек саулык телибез. Һәр вакытта да менә шулай кирәкле булып яшәгез. Ничек кенә булса бар нәрсә базалашында, җир астында үткән каберләрендә, өстен үткән каберләрендә барысы синнән башка решать итеп алмый торгандыр. Шуңа да исән сау бул. Һәр вакытта да менә шундый ходячий энциклопедиялар билгеләр бездә. Шундый булып яшәргә булсын. Иң кадерле газиз кешеләребез безнең әти белән әни. Авыл тормышының рәтен, җаен, рәхәтен, авырлыгын белүче, бер-берсенә бар яклап та тиң килгән. Иң кадерле, газиз, гап-гади кешеләр ул безнең. Гаилә учагын Актанышлыларга Мөслимнән Айгөл һәм Айрат Шайгардановлар гаиләсе тапшырды. Шайгардановлар гаиләсе дә 10 еллык стажга гына ия булса да, һәр өлкәдә актив, матур яшәүче гаилә. Алар үрнәк гаиләләр бәйгесендә катнашып, Татарстан буенча беренче урынга лаек булдылар. Бер-береңә аңлау, бер-береңә тыңлап яшәү, бер-береңә юл кую. Шулдыр инде минем гаиләнең асылыдыр дим мин. Бер-береңә ишетә белү. Шулдыр дим. Төрле чаклар була. Теге тавыштысыз гына бер гаиләдә тормый торгандыр. Шулай бер-беребезне аңлап, гаилә учагын сүндермичә яшәргә тырышабыз. Актаныштан килгән 13 бала тәрбияләп үстерүче Венера һәм Алмаз Сабитовлар гаиләсе үрнәк гаиләләрнең берсе. Балаларның 8-е гаиләгә тәрбиягә алынган. Алар һәр чарада актив катнашучы, спортны, мәдәниятне һәм тормышны сөюче гаилә. Гаилә сүзе бик зур мәгънәгә ия сүз инде ул. Аның ушагы инде ул җылылык билгесе булып тора. Һәрбер гаиләдә дә тынычлык, иминлек булырга тиештер дип уйлыйм мин һәм бик күп балалар булырга тиеш. Һәрбер бала үз бәхете белән туа. Семья бердән булсаң гына семья була инде. Һәм балалар булса, бу семья тагын ныклы була дип әйтәм. Балаларның сөенеше, әтиәң өчен иң зур куаныч дип әйтәм мин әйтәм минем. Балалар булмаган өйдә барыбер дә икенче төрлерәк тормыш. Бала бөтен семьяны бер итә. Актаныш районы башкарма комитеты җитәкчесенең социаль мәдәни мәсьәләләр буенча урынбасары Дилбәр Әнвәрова мөслимләргә матур каршы алулар өчен рәхмәт сүзләрен җиткерде. Илебездә, республикабызда, районнарыбызда бик матур гаиләләребез бар. Без дә үзебезнең чиратта ел дәвамында менә шушындый матур мероприятиеләрне, чараларны уздырып, менә шулай зурлыйбыз, бүләклибез, хөрмәтлибез, чөнки аның мәгънәсе чыннан да менә шушы киләсе буыннарга гаиләләребезнең ныклыгын һәм аларның гаиләнең ныклыгында бөтен илебезнең ныклыгы торганын аңлату. Бары тик тату гаиләдә генә бәхетле балалар туа, тату гаиләдә генә мәхәббәт һәм ярату яши. Гаилә никадәр нык булса, аннан килгән җылылык та шул кадәрле көчле була. Бар гаиләләрдә бәхетле һәм тату яшәсеннәр. Фәрида Гайнетдинова, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Оясында ни күрсә очканында шул булыр ди халык. Килешми булмый, тәртипле үрнәк гаиләләрдә үскән балалар тәрбияле була. Дөрес җәмгыять та балага зур йогынты ясый. Балалар язмышы кем кулында? Чыгарлыш сыйныф укучылары һәм аларның әти-әниләре белән узган университет шушы исем астында үтте. Җыелышта күтәрелгән мәсьәләләр турында Лилия Шәймиева материалында. Ата-аналар университеты тәрбия мәсьәләләренә багышланган иде. Балаларның мәгълүмати иминлеге, наркотиклар кулланудан саклау, гаилә тәрбиясе темаларына әзерләнгән чыгышлар аеруча үтемле булды. Мы, сами не понимая, оставляем детей с теми проблемами, которые в настоящий момент очень сильно столкнулся городские населения. Это наркотики. На сегодняшний день ребенку найти наркотики легче, чем приобрести в магазине продукты питания. Мондай җыелышлар инде әти-әниләр өчен бик кирәк, чөнки
Biz endi балаларның оқулары белән һәрдәм кызыксынып торабыз. Безгә аларның уңышлары бик мөһим. Баласын кайгыртучы әти-әниләр мондай җыелышларны калдырмый. Ата-аналар университеты борчыган мәсьәләләрне уртага салып сөйләшү, киңәшләшү мәйданчыгы да булып тора. Улым Ранис быел 9-нчы класс сыйныфны тәмамлый. Алла берсә без 11-не мөселман укыр дип исәпләп торабыз. Ата-ананың баланы тәрбияләүдә өлеше бик зур, бик әһәмиятле. Баланы контроль итәргә кирәк. Һәм менә бүгенге көндә, например, шәхсән мин баланы белән ишен һаман үзем белән дамына бергә эшлибез. Бала тәрбияләү катлаулы эш. Бүгенге чынбарлык әти-әниләрдән, тәрбиячеләр һәм укытучылардан зирәклек күрсәтүне, тәрбия эшенә яңача карауны, яңа алымнар куллануны таләп итә. 9-нчы һәм 1-нче сыйныф укучыларының әти-әниләре өчен җыелыш бу бик тә кирәк, бик тә мөһим, чөнки балаларны хәзер имтиханнарга әзерләргә кирәк. Шулай ук аларның алдагы тормыш юлына басырга, аларның профессия сайлауына бик мөһим чара. Җыелыштагы бөтен чыгышлар да нигездә бала тәрбиясе турында булды. Балаларны заманга яраклаша ала торган, итәгатьле, киң эрудицияле шәхес итеп тәрбияләү мөһим. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Чисталык айлыгы бара. Оешма предприятиялар үз территорияларында да, үзләренә беркетелгән урамнарда да өмәләр үткәрде. Сугышчан һәм хезмәт дану мемориал комплексында да өмәләр узды. Район оешма предприятиялары көче белән мемориал комплекс бәйрәмгә әзерләнә. Тулырак Фәрида Гайнетдинова. Сугышчан һәм хезмәткә дан мемориал комплексында һәр ел сайын чистарту, моторлау эшләре алып барыла. Быел да оешма предприятие коллективлары вәкилләре комплекста тырыш хезмәтләрен куялар. Гадәттәгечә алып барылучы эшләр белән районның иҗтимагый советы рәисе Рушат Солтанов җитәкчелек итә. Кешеләрнең ихлас эшләүләреннән минем үземнең инде күңелләрем тула. Чөнки шулай тиеш, шулай булырга тиеш. Ләкин күңелнең рәнҗегән чаклары да бар. Шул чистарган урынга тәмәксен ырыткан, гомбагашын ташлап киткән һәм башка үзенең конкурс чүпләрен ташлаган райондашларыбыз бар. Аларның шушы карашлары, ички хәрәкәтләренең түбән дәрәҗәдә булу минем үземне бик нык борчый. Бүгенге көндә комплекста корылган үлән чыбыкларны җыештыру, тырмалау, чәчәк клубларын сыйфатлау эшләре алып барыла. Бер агач, бер генә куак төбе чистартылмыйча калмый. Көріп тұрабыз, бүгін енді мемориал комплексінің бүтін территориясы күзгі шөплерден, қышқы шөплерден арындырылып тұрмалды. Енді қазір брусчаткалар чистартуға кірішечек біз алдағы күнлеріні. Һәм енді әлбәтті хейкелләргә, обелискаларға, мемориал стеналарға косметик ремонт болашақ алдағы күнлерді. Комплексқа килгән һәр кеше үзенең тырыш хезмәте белән батыр райондашларыбызга булган хөрмәтен күрсәтә. Һәр кайсы үзенә бирелгән участокта тырышып эшли. Без ел сайын шушындый өмәләрдә чират буенча катнашабыз. Үзебездән җирлегебез өчен шушындый өлеш кертә алганыбызга бик шат. Чөнки әзме күпме шушы паркка чыгып эшли алсак, үзебездән өлеш кертә алсак, без димәк үзебезнең җирлегебезнең матурлыгын, чисталыгын тәэмин итүдә үзебезнең өлеш кертәбез дип саныйбыз. Мемориал комплекста төрле гаскәрләрдә хезмәт итүчеләр хөрмәтенә куелган обелисклар да арта бара. Әле кайчан гына биредә чик сакчылары гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр хөрмәтенә эшләнгән обелиск булса, бүген инде аларның саны 5-кә җитеп килә. Мемориал комплексларда яңадан яңа безнең төзелешләр барлыкка килде. Безнең беренчеләрдән булып ил сакчылары, гаскәрләрендә хезмәт итүчеләр, һава десант гаскәрләре бик күләмле итеп алар инде үзләренең шушы обелискны эшлиләр. Инде быел иншалла ул бетәр дип көтәбез. Һәм инде зур не белән теләк белән чеченецлар безнең чечен сугышында катнашучылар, чечен сугышы ветераннары алынды. Безнең хәрби диңгез флотында хезмәт итүчеләр майдан алды һәм инде аларда эш башлады. Бик җиңү көне мемориал комплекс чистарган, төзекләнгән хәлдә каршы ала. Гүя ул үзенә олы кунаклар җыя. Шушы чисталык һәм матурлык ел дәвамында саклансын иде. Батырларыбызга булган хөрмәтебезгә тап төшерми, аларның истәлекләрен топламый яши алсак иде. Фәридә Гайнетдинова, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе. Алга таба яз бакча эшләренә дә старт бирде. Бакчачылар яшелчә рассадларын теплицаларга күчерә, яшел тәмләткечләр чәчә. Кемнең нинди эш башкаруын, ниләр планлаштыруын Лилия Шәймиева белеште. Тырыш мөслимлеләр бүген бакча үсентеләрен үстерү, тәрбияләү белән мәшгуль. Февраль азагында күпләр помидор, кыяр, борыч чәчеп куйган. Кайберәүләр әзер үсентеләрне парникларга да күчереп утырта башлаган.
50 rasadlar idi. Мен шу шараларда шарып отырдыра жыйнам. Көпләп суган утыртам, көпләп кишерләр утыртам, шүгендерләр. Бәрәңге утыртабыз, бакчада утыр. Без мивараш башта яшәйбез. Бәрәңгеләр әле бакчада сөрелмәгән әле. Сарымсаклар утыртам ел сайын. Корлаганнар бар, кыржолниклар бар, алмалар бар бакчада, айрым бакчада. Чәчәкләр утыртам. Бакча, как всегда, инде утыртабыз, помидорлар Аллага шөкер, киярлар утыртабыз Аллага шөкер, бар да бар Аллага шөкер. Салатлар жасыйбыз Аллага шөкер. Помидорлар, киярлар заготавливать итәбез инде. Ну, как всегда, инде, чё уж, мен тем более біржін былғаштын инде готовлю барсында и жибәрәм инде, балаларға инде жибәрәм инде. Бей біздің елдағыша инде помидорлар инде көбірек отыртабыз. Помидор, қызылбұрыш. Менің өзімнің теплица жоқ инде. Тышқағына шығарып отыртабыз, ошы хауаға. Неге дегенде біздің малтуар көп, ол теплицалар біле шығыланырға да вақыт керек бет инде. Biz endi o'z xatamiz bilan turamiz. O'z xatasi bilan turgan kishilarning albatta boqshalari bo'la. Yashilchalar o'tirtamiz yilda, Allohga shukr, ko'plab o'tirtam endi men. Mening semyam ishli, ish balam. Erim, eniyim bizning bilan pomidorni 200 tiplab o'tirtam. Yilda ishkirtirga yaratam. Biz o'zimiz endi ko'p xatirli yurtda turamiz. Shulay bo'lsa-da, rasadlarni o'tirtirga tirishamiz endi. Pomidorlar, nelerni, burishlarni biz shashaymiz. Әниләр безгә инде шәхси йортта, аларның шәхси йортлары булса, инде без аларга шунда утыртабыз чәчәкләрне, помидорларны һәм үзегез утырткан үсентеләр алар бары да файдалы була. Помидор, кыяр, кабачки, шундый тиләй. Үзем үстергән ризыклар тәмле дә була, ясау да рәхәт, үзнеке инде. Иртә яздан корлар эреп бетү белән бакчага чыгып, кара көзгәчә шунда булучыларга сакланырга гына кала. Тырышып үстергән үсентеләр мул уңыш белән сөендерсен. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Мөслим телевидениесе. Мәктәптән тышлар үзәгендә роборалли робототехника ярышлары үтте. Республика күләм ярышта өстәмә белем бирү оешмаларында шөгыльләнүче 7 яшьтән 16 яшькә кадәрге укучылар катнашты. Чараның максаты балаларның теоретик һәм практик белемнәрен күтәрү, тәҗрибә уртаклашу. Ярыш барышын Наилә Салахова күзәтте. Өстәмә белем бирү оешмаларында робототехника берләшмәләре көннән-көн күбрәк баланы үзенә тарта. Мәктәптән тыш эшләр үзәгендә үткәрелгән роборалли ярышларында үзләрен сынап карау, башкаларны күзәтү, тәҗрибә туплау максатында 11 районнан 49 укучы һәм җитәкчеләре катнашты. Саба районында 2014 елдан бирле без шөгыльләнәбез. Безнең балалар, Саба малайлар, егетләр инде, кызлары да, без кызлар да йөришеле кружокка. Монда килү ниндидер ярышта түгел безнең өчен, ә безгә дәштән менә күзәтчелек итү. Менә Мөслим якларында, монда шаллар да бар, монда якын районнар килгән. Аларны ничегрәк микән? Бу ниндидер бер белем алу балаларга. Балаларга күзәтү, үзләренең робот белән чагыштыру, тәҗрибә алу максаты белән без монда килдек. Ярышта катнашучы укучылар робототехника берләшмәләренә 2-3 ел йөриләр. Республика ярышларына бикләп киләләр һәм призлы урыннар яуларга омтылалар. Начал я заниматься робототехникой с 6 класса. Очень интересно собирать роботов, разбирать, собирать новых. В этом году у нас конкурс называется «Робо-ралли», где нужно построить определенного робота с хорошей проходимостью и пройти определенные препятствия на трассе. Ну, соответственно, уж победить без этого никуда. Я занимаюсь в Центре детском творчестве. Вот сегодня приехал на соревнования по робо-ралли, чтобы занять первые места. Занимаюсь уже почти 3 года робототехникой, участвую в разных подобиях соревнованиях. У нас среди наших же участников, кандидатов на республиканские соревнования занял лучший результат. Тем самым меня позвали на сегодня робо-ралли квест. Робототехника уже 2 ел йөрим. Конкурсларга йөрергә яратам. Конкурска йөрү өчен анда роботны җыю белү, аны управлять итәргә, практик яктан сынап, аның төрле ялгышлыгын белеп, аңа өстәп, яңа баштан ясап. Шуннан соң бу Мөслимдә аны сынап карап, аннары конкурска барабыз. Конкурста күпчелек вакытта җиңеп кайтабыз. Башка ярышлар белән чагыштырганда бүген катнашу форматы үзгә булып, роботларны билгеле бер полигонда йөри торган итеп ясаганнар. Бүгенге ярышта инде безнең 4 номинациядә ярыш үтте. Ярышның нәтиҗәсе буларак Арча районыннан 1нче урыннарны яуладылар. Саба, Мөслим,
бар ниләргә дә катнашучыларга да ныгышады. Ярышның форматы икенче төрле булды. То есть монда инде ниләр катнашучылар роботларны ясадылар, определенный полигонда йөри торган иттереп. Командаларга ярышта катнашу турында сертификат һәм истәлек сувенирлары тапшырылды. Җиңүчеләр кубоклар, медальләр, дипломнар һәм призлар белән бүләкләнде. Наиля Салахова, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Талантлы балаларның Яшь бүреләр район фестиваленең йомгаклау концерты узды. Һәр вакыттагы чара көчле эмоцияларга бай булды. Бәйрәмдә 400-дән артык бала чыгыш ясады. Вокал, җыр, хореография һәм башка номинацияларда 49 номер тәкъдим ителде. Ой дәвамында зоналарда 900-гә якын бала үз осталыкларын күрсәтте. Зона турында җиңү яулаган иң-иңнәр Зыйфа Басырова исемендәге мәдәният йортында гала концертта катнашу хокукы алды. Концерт 2 яшь категориясендә узды. Без Михайлов урта мәктәбеннән килдек. Безнең мәктәптә Радищук фольклор ансамбле эшли. Инде берничә ел без бу конкурста ел саен катнашабыз. Теләп катнашабыз. Ел буе әзерләнәбез, көтеп алабыз. Бу конкурс бик кирәкле конкурс. Минем кызым Лейсан балалар бакчасына йөри. Мәктәпкә әзерлек төркеменә Лилия Рафисовналарны менә быел балачак төркем белән җырларга алып чыкты. Тәүге адымнарын аттылар. Шунда яшь бүрләр конкурсында бик теләп катнаша, башка конкурсларда. Аларның тәрбияче апалары һәм музыкант Лилия Рафисовна бик теләп әзерли. Балалар сөенеп йөриләр. 3 сәгать дәвамында районыбызның яшь талантлары җыр бию сәнгатьле укулары белән томашачыларны сөендерде. Яшь бүреләр фестивале районда быел 22нче мәртәбә үткәрелде. Фестивальнең төп үзенчәлеге ул бары тик Мөслим районында гына үткәрелә. Фестивальдә 3 яшьтән алып 11 яшькә кадәр балалар катнаша ала. Бик матур фестиваль. Без 2нче ел катнашабыз кызым белән. Күбәләк балалар бакчасында бик матур оештырган тәрбиячеләр, музыкаль тәрбиячеләренә бик зур рәхмәт. Нык матур, балалар ачылып китәләр, үзләренә ошып йөргә. Һәр вакыт шулай кайчан барабыз диләр. Мин бүген җиңмәгәйдем, награждениеларга гына килдем. Так бы мине тоже чыгардылар. Бит белән сөйләмәдем. Мин киләчәктә тагын киләчәкмен дә җиңәрмен. Бүген Йолдызлык фестивалендә уңышлы чыгышлары, җиңүләре белән сөендергән балаларның беренче адымнары сәхнәгә нәкъ менә Яшь бүреләр фестивале белән башланган иде. Залда балаларның уңышларына куанырга килгән әти-әниләр, әби-бабайлар да шактый булды. Бер генә бала да өенә буш кайтып китмәде. Төрле номинациядә җиңүчеләргә мактау грамоталары, истәлекле бүләкләр бирелде. Районның яшь талантларын үстерү, яшь буынга патриотик тәрбия бирү, балаларда туган якка, халык җырларына, милли традицияларга мәхәббәт тәрбияләү өчен бу чара ныклы фундамент булып тора. Лилия Шәймиева, Динар Нуртинов, Муслим телевидениесе. Бүгенгә шулар, мин Римма Авзалова сезнең белән сау булашам. Бездән аерылмагыз, исән-имин булыгыз. Техас кибете, Йорчалыдагы Заками филиалы күпләп сату бәяләре. Бездә җаның теләгән тәмдәге һәм сорттагы чәй, кәһвә, төрлесен шоколад, кириешка һәм чипсылар, газлы сулар, согыз һәм башкасы. Тиз пешерә торган ашлар, бүләккә коробкалы конфетлар һәм бик күп төрле тәмлүшкәләр. Безгә кил. Безнең кибет Нури ветеринария кибете бинасында урнашкан. Көн сайын иртәнге 8-дән кичке 8 сәгатькә кадәр эшлибез. Килегез, көтәбез.